Яңалыклар чыгарылышы үз ишini башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Шолда проспектларны ремонтлау буенча эшләр башланды. Юлчылар кайсы проспектларда эшли? Җәй белән су коену сезоны башланды. Шолда кайсы пляжлар моның өчен каралган, кайсыларын читләтеп үтәргә кирәк? Шолда проспектларны ремонтлау буенча масштаблы эшләр башланды. Юлчылар тынычлык, Йорчылык һәм Муса Җәлил проспектларын яңарталар. Ремонтны башкарыла. Аппарат киңәшмәсе вакытында шәһәр мэры Наил Мәхдиев төзелеш эшләре һәм шәһәр халкының ялы арасында баланс табырга өндәде. Тулырак алга таба сөйләрбез. Можно чуть-чуть и потерпеть. Сильно не ругать наших дорожников. Они ремонтируют для того, чтобы завтра лучше было, чем сегодня, и сегодня лучше, чем вчера. Поэтому все, что делают наши дорожные службы, это все во благо города. Участокларда махсус техника эшли, иске юл өслеген фрезеровкалау башланды. Эшләрнең төп төрләре төнлә башкарыла. Әмма шәһәр башлыгы сүзләренчә гражданнарның тынычлыгы иң төп бурыч. Но в ночное время еще и люди отдыхают. Потому что если техника будет громыхать на проспектах города рядом с жилыми домами, есть определенные участки дорог по центральному проспекту, я имею в виду Мира, Набережно-Челнинский и Муса Джалиля, где дома достаточно близко примыкают к транспортным артериям, то здесь эти работы проводить нельзя. Шәһәр мэры сүзләренчә төзелеш эшләре алып бару һәм шолда яшәүчеләрнең һәм автокала кунакларының ялы арасында баланс сакларга кирәк. Понятно, что без издержек не будет. Нужно об этом людям сказать, принести извинения за неудобства, которые будут созданы, но они временные. А время проведения ремонтных работ. Эшләрнең бәясе 2 миллиард 700 миллион сум тәшкил итә. Появилось достаточно много участков дорог, требующих ремонта, большая колейность на определенных участках. Поэтому все эти работы будут проведены. По нашему обращению к руководству Республики Татарстан выделены серьезные финансовые ресурсы. Поэтому эту работу мы начинаем. Ремонт 30 километр чамасы узунлыктагы юлга кагылачак. Ул автовокзалдан башлап Яшьлек проспекты белән кисешкән урынга кадәр. Ремонтны быел октябрь ахырына төгәлләү планлаштырыла. Лилия Гатина, Тохир Бикметов, яңалыклар. Чисталык һәм тәртип сагында мәдәният һәм ял паркы предприятиесе хезмәткәрләре гомуми майданы 27 мең квадрат метрдан артык булган 102 чәчәк түтәленә хезмәт күрсәтә. Бу хакта аппарат киңәшмәсендә шәһәр хуҗалыгы һәм халык яшәешен тәэмин итү идарәсе башлыгы Руслан Вилданов хәбәр итте. Шәһәрдә барлыгы 1,5 миллион чәчәк утыртылган, шул исәптән 150 мең ләлә чәчәге. Соңгы 5 елда шолда утыртыла торган урлыклар саны 100 меңгә арткан. 2021 елда бу сан 1 миллион 400 мең иде. Барлык утырту материалы предприятиенең үз теплицаларында сатып алынган яңа сортлы урлыклардан үстерелгән. Особое внимание уделено вертикальному цветочному оформлению в городе, подвесные кашпо, навесные контейнеры на опорах освещения и ограждениях на проспектах различных форм цветочных контейнеров и вазонов. На данный момент в городе установлено уже около 4100 вазонов с ампельным питонием. Работы продолжаются. Белгечләр шулай үсентеләрне һәм куакларны декоратив һәм функциональ кисү белән дә шөгыльләнәләр. 2026 елның язгы чорында белгечләр 3 меңнән артык агачны формалаштырып кискән. Для формирования индивидуального облика улиц и проспектов применяется более 5 видов формовочной обрезки крон деревьев и 11 видов формовочной обрезки кустарников. Җәйге чорның тагын бер мөһим элементы булып фонтаннар тора. Аларның сезоны сентябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Шуннан соң җиһазларны кышкы консервациягә әзерләячәкләр. В этом году Паркультура отдыха заключили соглашение с Центром занятости населения по организации и проведению временного трудоустройства несовершеннолетних граждан в возрасте от 14 до 17 лет на летнее время в качестве сотрудников по благоустройству и озеленению территории. Уңайлы шәһәр мөхите булдыру федераль проекты кысаларында шәһәр инфраструктурасын үстерү дәвам итә. Яр буе паркында төзекләндерүнең соңгы 5нче этабы гамәлгә ашырыла. Фикрат Табиев исемендәге яр буенда исә эшләрнең 4нче этабы кысаларында үзенчәлекле түбәле павильон төзү планлаштырыла. Яңа бинада җәмәгать туклануы ноктасын һәм җәмәгать сану зелын урнаштыру планлаштырыла. Бу яр буена килү
келүчеләр өчен сервис дәрәҗәсен күтәрергә мөмкинлек бирәчәк. Лилия Гатина, Тохир Бикметов, яңалыклар. 2026 ел башыннан Ярчалыда су объектларында 3 хәлакәт теркәлгән, 2 кешене коткарып кала алганнар, берсе хәлак булган. Бу хакта эшлекле дүшәмбедә сөйләштеләр. Рәсми рәвештә су коюну сезоны 1 июньдә башланды. Ул 31 августка кадәр дәвам итәчәк. Коткаручылар Чаллы халкыннан бары тик махсус билгеләнгән урыннарда гына су коюнуларын сорый. Бүлекчә җаваплылыгы зонасында кеше судналар тукталышлары өчен 12 база һәм 9 пляж теркәлгән. Шуларның 4-се Чаллыда һәм алар инде эшли башлаган. Табиев яр буендагы шәһәр пляжы Сандалия, Лето һәм Урман пляжлары исәпкә куелган. На всех пляжах организованы общественные спасательные посты, где дежурят обученные спасатели. Шулай ук шәһәр территориясында 7 рөхсәтсез ял итү урыны ачыкланган, анда коюну катгый тыела. Администрациям районов города Набережные Челны рекомендуем совместно с сотрудниками ГИМС взять на особый контроль и санкционировать места массового отдыха людей, установить запрещающие аншлаги в необорудованных местах и контролировать их наличие. Установить общественные посты, назначить ответственных должностных лиц из числа заинтересованных служб. Аппарат киңәшмәсе барышында Әбүзәр Ногманов кайбер тәкъдимнәр белән чыкты. Аларның берсе су янында масса күләм ял итү зоналарында спиртлы эчемлекләр сатуны тыю. Рекомендуем в зонах массового отдыха вблизи водоемов запретить продажу спиртных напитков. Управление образования и управление по делам молодежи совместно с сотрудниками ГИМС с управлением физической культуры и спорта рекомендуем в рамках акции «Научись плавать» организовать работу секций по плаванию для детей и подростков в летних пришкольных оздоровительных лагерях, а также провести занятия о правилах поведения на водных объектах в летний период. Шәһәр мэры шулай ук пляжларда куркынычсызлыкны контрольда тотуны көчәйтергә кушты. Бигрәк тә шәһәр халкының саббордлар белән мавыгуы исәпкә алынырга тиеш. Если этого контроля нет со стороны исполнительного комитета и наших подведомственных учреждений, скажите, этого контроля нет. Друг другу подыгрывать не нужно. Если есть спасатели, они должны быть. Если нет спасателей, нужно организовать, чтобы были спасатели. Что для этого нужно? Дополнительные ресурсы давайте найдем. Дополнительных людей давайте привлечем. Каждый пляж должен быть соответствующим образом оборудован. Чаллыда су коюну сезоны 31 августка кадәр дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Тохир Бикметов, яңалыклар. Үз киләчәкләрен сайлыйлар. Бүген 9 сыйныф укучылары информатика, география, җәмгыять белеме, математика, рус теле һәм башка фәннәрдән белемнәрен тикшерделәр. Балалар биремнәрне тыныч кына үтәсен өчен имтихан үткәрү пунктлары алдан әзерләнгән. Мәктәп укучылары белән безнең тикшерү төркеме дә аралашты. Семен Мондюков аттестат алганнан соң укуын Клиеттә дәвам итәргә тели. Ул булачак һөнәрен билгеләгән, аның хаялы башлангыч сыйныф укытучысы булу. Үз карарын туганнарның да педагоглар булуы белән аңлата. Еще с детства решил, потому что когда меня учили, мне очень понравилось сам процесс. Да и обстановка очень приятная. Мои родственники были учителями математики и русского. А Мария Закирова да үзен мәгариф өлкәсендә күрә. 9 сыйныфтан соң кыз шулай ук Клиеткә керергә ниятли. Я хочу пойти на воспитателя, потому что я люблю детей, и у меня есть младший брат и сестра, и мне нравится за ними ухаживать, заботиться. Балаларның сүзләренә караганда, аларның кәефе бик яхшы, ләни дулкынлану юк. Чөнки информатика мәктәптә иң яраткан фәннәрнең берсе. Я выбрала информатику, потому что я очень сильно люблю этот предмет. Он очень интересный, у нас очень хорошие учителя по информатике. Информатику выбрала, он самый легкий предмет, информатика, но он и интересный тоже. Вот. Готовилась к информатике, по видеоурокам на допы ходила. Я выбрал его, потому что он легкий, а во-вторых, мне нравится лазить в компьютерах и вся вот эта тема. Я очень люблю этот предмет. И Надежду Николаевну, нашу учительницу. Имтихан үткәрү пунктында сөйләүләренчә, алар 15 кабинет әзерләгәннәр. 56 мәктәптә 186 укучы үз белемнәрен тикшерәчәк. Балаларны инде инструктаж вакытында үзе без балаларны бүтән мәктәпләргә экзаменга җибәргәндә, без инде аларга борчылмагыз. Условиялар тудырылган, шартлар, бүтән шартлар бар. 9 сыйныф укучыларының соңгы имтиханы 19 июньдә. Бу көнне сынау әле бер предмет буенча белемнәрен тикшермәгән укучылар өчен дә булачак.
Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Фәнис Иксанов, Яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Челны, встречай! Свежий улов прямо с Камчатки. Королевский лосось, красная икра, масляная. С 15 по 20 июня. ТЦ Грин. Центральный вход. Остановка Глобус. Приглашаем на прием к врачу-офтальмологу из Чебоксарской клиники по всем заболеваниям глаз. Запись по телефону 32 27 22.